специально поезда за 15 вот этот дом. Это наш дом, да. Дистеге якын техника эшчеләр җәяүлеләр өчен урын әзерлиләр, вак-таш тараталар. Фрунзе урамының 15 һәм 17 йортлары ишек алды бу. Эш барышын Рөстәм Миннехановка күрсәтәләр. Все-таки надо облагородить. Приятно всем. У нас очень большой двор еще. Спасибо большое. Главное, чтобы порядок. Әлеге йортлар узган гасырның 70нче елларында төзелгән. Ишек алдында уңайлы шартлар булмаган диярлек. Нурислам Нуриев әйтүенчә, уйнарга мәктәп янына йөргәннәр. Элек безнең ишек алдысында бары детский площадка, но ул кичкенә иде. Һәм хәзер зурайды, площадкалар күбәйгән минемчә. Бик ошый, юллар озайганнар һәм киңгәннәр. Там все убрали уже вчера. Кичәгенә ишек алдындагы иске мәйданчыкны сүтеп алдылар. Шуннан башка уңайлылык юк иде. Эскәмияләр подъезд төбендә генә иде. Киләчәктә исә җәяүлеләр өчен дә велосипедчыларга да махсус юллар булачак. Балалар өчен дә яңа мәйданчыклар төзелә. Яшь категориясеннән чыгып, аларны берничә эшлиләр. Шулай ук велосипед кую һәм ял итү урыннары булачак. Проблематика данного двора. Әлеге ишек алдында машина юлы бик тар иде, тротуар да булмады. Җәяүлеләр безгә монда йөрү куркыныч дип зарландылар. Хәзер тротуарда балалар мәйданчыгына кадәр асфальт юлда булачак. Киров районындагы күрше йорт ишек алды да республика программасы буенча төзекләндерелгән. Ул октябрьнең 25 еллыгы урамында. Мин кичкенә чакта монда гаражлар иде. Шул кичкенә вакытта монда уйнап йөридек балалар белән. Хәзер Бик әйбәт ясаганнар, бик әйбәт, бик матур площадка, балаларга инде рәхәтләнеп уйнарга. ишек алдының проектын планлаштырганда җәяүлеләргә уңайлы шартларга аерым игътибар бирелә. Күргәнегезчә, ишек алдына менә шушындый яңа тротуар җәйгәннәр һәм йорт әйләнәсен менә мондый заманча яктырткычлар белән җиһазландырганнар. Спорт мәйданчыгында яшьләр дә, олылар да шөгыльләнә. Агачлар ышыгында исә ял итү урыны булдырылган. Аны аеруча өлкәннәр үз итә. Сначала бы обсуждали. Башта проект ясаучыларга үз теләкләребезне белдердек. Алар безгә планны ясап күрсәтте дә тиз арада эшләп тә куйдылар. Монда барысы да өр-яңа. Татарстан президенты башкарылган эшнең сыйфатлы булырга тиешлеген һәм ишек алларын төзекләндергәндә халык фикрен исәпкә алырга кирәклеген ассызыклады. Быел Татарстандагы тагын 1074 ишек алды яңартылачак. Шуларның 220-е Казанныкы. Бу эш өчен 8 миллиард сум акча бүлеп бирелә. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.